Шиһабеддин хәзрәт Мәрҗани дин белгече, тарихчы, җәмәгать эшлеклесе. Яңа тарих кысаларында дини фикерне үзгәртүгә һәм җәмгыять үсешенә гаять зур өлеш керткән шәхес. Бөек галимнәр арасында үз үрнәгендә мөселман диненә юл күрсәткән, татарны татар итеп таныткан. Безнең өчен бүген дә үрнәк булып торучы бөек мәгърифәтче. Шиһабеддин Мәрҗанине татарларның иң беренче тарихчысы дип әйтергә була. Әлбәттә, Шиһабеддин Мәрҗанигә хәтле төрки халыкларның тарихын язучылар булган, әмма ләкин инде фәнни яктан күрсәтеп, шул ук вакытта инде айрым төрки кабиләләренең түгел, махсус рәвештә татарларга багышлап Шиһабеддин Мәрҗанинең берничә әсәре бар. Иң мәшһүре шул ук Мустафадул Ахбар. Ул үзенең хезмәтләрендә әйтә, без мөселманнар гына түгел, без татарлар да. Без татар булмасак кем булабыз дип шундый сорау бирә. Һәм үзенең китабында татар халкының бай тарихы белән таныштыра. Ул шушы китапта имамнарның, галимнәрнең тормыш юллары белән дә безне таныштыра. Мустафадул Ахбар китабының иң башында Шиһабеддин Мәрҗани бик тирән фикер йөртә бу мәсьәлә буенча. Аның сүзләре буенча ул замандагы татар халкы үзен татар дип белмәгән. Яки мөселман дип атаган, яки башка исем белән атаган, әмма ләкин татар дигән исемгә якын килмәгәннәр. Шул ук вакытта Шиһабеддин Мәрҗани татар халкының бөек тарихын күрсәтеп, Мустафадул Ахбарның башында ук сорау бирә: син татар булмасаң кем буласың? Халыкны караңгылыктан яктылыкка алып чык. Һәм алар Алланың бирмеш көннәрендә сине мактап телгә алырлар. Шиһабеддин Мәрҗани 1818 елның 16 гыйнварында шушы нигездә дөньяга килә һәм монда ул 4 яшькә кадәр яши. Шиһабеддин Мәрҗанинең әтисен монда 1816 елны указлы мулла итеп монда китерәләр һәм алар менә 1816 елда 1821 елга хәтле шушында гаиләләре белән яшиләр. Шиһабеддин Мәрҗани бик зур белемнәргә ия булган. Ул яшьтән үк бик тырышып укый, мәдрәсәдәге фәннәрне өйрәнеп һәм андагы китапларны укып кына калмый, өйдәге гарәп һәм фарсы китапларын укып, аларның асыл мәгънәләрен тирән аңларга тырыша. Шулай итеп, ул мустақил рәвештә үзенең белемнәрен арттыра. 12 яшьтән үк инде Шиһабеддин Мәрҗани дини китапларны яза башлый, башлангыч мәдрәсә шәкертләре һәм гади халык өчен, гади мөселманнар өчен ислам нигезләре буенча китаплар яза башлый. 17 яшьтә Шиһабеддин хәзрәт Мәрҗани үзенең әтисенең мәдрәсәсендә дәресләр бирә башлый. Без сезнең белән Әтнә районы Мәрҗани авылында. Мәрҗани язып калдырганча, әлеге авылга нигезне Мәрҗанинең бабасы Габделкуддус салган. Ул моннан беренче чакрым ераклыктагы Кымыргыҗа авылыннан чыккан һәм монда яңа авыл барлыкка килгән. Соңрак Мәрҗани әлеге авыл исемен үзенә псевдоним, ягъни тәхәллүс итеп алган. Шәҗәрәгә килгәндә бу бик кызыклы тарихи бер ядкәр. Монда Шиһабеддин Мәрҗанинең 8 буын ата-бабалары күрсәтелгән һәм Мәрҗанидән килеп аның 4 буын нәсел дәвамчылары күрсәтелгән. Бу 20-нче гасыр азагында төзелгән шәҗәрә исемнәре гарәп имләсе белән дә бирелгән һәм кириллик хәрефләр белән дә укырга була бу исемнәрне. Почмагында Шиһабеддин әл-Мәрҗани
нәселенең шәҗәрәсе дип язылган. Димәк, аның ата-бабалары да һәм безнең көнгә таба киң генә зур гына гаиләсенең килеп җиткән нәсел дәвамчылары да бу документта күрсәтелгән. Шаһабетдин Мәрҗани халыкның белем дәрәҗәсен күтәргән һәм үзе дә үрнәк булган, ул үзенең белемнәренә таянып гамәлләр кылган. Шаһабетдин Мәрҗаниның хезмәтләре гарәп телендә язылган, ул 30-дан артык хезмәт язган. Сорадылар, неге Шаһабетдин сен язасың, хәзрәт, ничә язасың сен иде гарәп телендә, ничә татарча язмыйсың? Татарча язсаң, татарлар гына укыр. Читләштерәм. Менә ләкин арабча язсаң, бөтен дөнья укый алыр дигән. Менә аның 33 китабы бар, кемдә 35 дә, кемдә 33. Тәрҗемә ителгән фақат менә бер кечкенә китабы, калганнары кызганычка каршы тәрҗемә ителмәгәндер. Менә бу көндә без аны тырышабыз, тәрҗемә итәргә дә китапларын, иншалла, дөнья күрәләр тәрҗемә ителгән китапларын. Безгә калса, Мәрҗани бик бәхетле галим була, аның эшен дәвам итүчеләр, аның фикердәшләре күп була. Бай шәһәр кешеләре арасында да, галим кешеләр арасында да аның фикерен, динне яңарту, милләттәшләребезнең алдынгы рольләрдә булырга күрүен тели ул, сәяси яктан да, җәмгыять үсешендә дә, икътисад ягында да, һәм аның хөтбәләре, аның вәгазьләре, аның китапларда язган фикерләре менә шуңа юнәлтелгән. Шушы юнәлештәге фикерләрен туплаган бер китабы 1880 елларда языла һәм 1889 ел хәзрәтебезнең инде олы яшьтә була, аның вафат елы да, ләкин ул үз тормышында дистәгә якын китабының басылып чыкканын күрә. Бу галим өчен зур бәхет. Аның китабын укыйлар, бик зур географик киңлекне алсак, Госманлы дәүләтендә дә, Урта Азиядә дә, Россия империясында да, Европада да аның китапларын яхшы беләләр, кабат бастыралар. Аның китаплары Стамбулда да бастырыла. Әлбәттә, менә минем кулдагы китап ул Казанда бастырылган һәм әле хәзрәтебез иске бистәдә яшәп, шәһәр үзәгендә яшәп, китап киштәләрендә үзенең шушы китабын да күргәндер дип уйлыйбыз без. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу. Безнең галимебез Урта Азия мәдрәсәләрендә озак кына укый һәм аннан кайтканда күп кенә кулъязмалар, китапларны җыеп үзе белән шәхси китапханәсен алып кайта. Монсы әлбәттә Мөхәммәд пәйгамбәрнең хәдисләре, сөннәте буенча җыелган материаллар һәм бу кулъязма бик сирәклеге аның борынгылыкта. 1370 елларга карый бу. Сез дөрес ишеттегез, 650 ел элек кулдан күчереп язылган китап бу. Бу китапны еллар дәвамында, 100 еллар дәвамында галимнәр кулланган. Вакытында 19 гасырда аны безнең галимебез Урта Азиядә сатып алган дигән без фикердә. Аның кайбер битләрендә Шиһаб хәзрәтнең үзенең китапханәсе билгели торган мөхере дә бар. Шаһабетдин Мәрҗани Казанга кайткач, Казандагы беренче җәмигъ мәчетенә имам булып билгеләнә. Имам керек булганда Ибрагим Юнусов әйтә, табыз миңа бер имамны. Табып китерәләр, яңаны Бухараны бетергән, 12 ел Бухара шәһәрендә укыган Мирара мәдрәсәсендә Шиһаб бар. Әле китерегез миңа. Алып киләләр, Әднә районыннан алып киләләр аны. Ибрагим Юнус әйтә инде. Озын Ибрай дип йөртәләр иде бу байыбызны. Ул әйтә, "Тән белән Шиһаб, менә бу бина мәшкә күрсәтә инде. Бу бина, монда безне укытаячаксың, менә бу бина мәдрәсә күрсәтә. Монда балаларыбызны укытасың, менә бу бинада яшәрсең инде, йортны күрсәтә." Имамның роле ул заманда киңрәк булган.
Ни өчен? Чөнки ул имам хатип кына булмаган. Әгәр дә аңа берәр авырудан зарарланып килсәләр, ул авыруда дәвалау ысулын белергә тиеш булган. Инде ниндидер шифалы үләннәр тәкъдим итәме, тәлинкәгә бер нәрсә язып бирәме, эшкерәме, ул мәсьәләләрне шешкән. Шул ук вакытта Министерство образования функцияләрендә үтәгән. Ни өчен? Чөнки күп кенә мәчетләр каршында мәдрәсәләр булган. Анда әлбәттә иң беренче дини гыйлем укытылган, әмма дә ләкин инде менә шул 19-нчы гасырларда мәдрәсә программаларына дөньяви фәннәр дә кертелә башлый. Шуның өчен ул замандагы имамның, мәчетнең функциялары киңрәк булган һәм дә инде Шәһабетдин Мәрҗани дә бу бөтен вазифаларны үтәп барган, үзенең мәдрәсәсе булган. Ул инде билгеле буенча укыту программаларын яңартырга да тырышкан һәм дә инде үзе уңышлы булган, аның мәдрәсәсе танылган. Өч төрләй бер диндә булмаса да, динне саклыйлар. Милли тел, милли кием һәм милли гырыф. Киләчәктә инде ул мәдрәсә Мәрҗани мәдрәсәсе дип аталган. Дин турында тиешле белемнәр булмаган шәкертләрдә, кайбер шәкертләрдә. Шәһабетдин Мәрҗани бу проблеманы хәл итәргә тырышкан. Ул кайбер фәннәр буенча үзе китаплар язган, кайбер фәннәрне машһур дини хезмәтләр буенча укыткан. Мәсәлән, бөтен мөселманнар өчен иң мөһим фән булып тора акыйда фәне. Бу фән безгә иман мәсьәләләре белән таныштыра. Һәм иман мәсьәләләрен дөрес аңлар өчен Шәһабетдин Мәрҗани Нәсәфи дигән галимнең акыйдәсенә шәрих аңлатма язган. Һәм бу аңлатманы, шушы шәрихне Идел буенда гына түгел, гарәп илләрендә дә укытканнар һәм хәзер дә ул китапны укыйлар. Шәһабетдин Мәрҗани ислам дөньясында беренчеләрдән булып әйтелгән мәсьәләләрне шишер өчен астрономия гыйлемен файдаланырга чакыра. Ни өчен? Чөнки аның фикере буенча астрономия ул тигәл катгый фән. Билгеле буенча астрономия күбрәк математикага нигезләнгән. Математикада инде 2 кушкач һәр вакыт 4 була. Шуның сәбәпле Шәһабетдин Мәрҗани моны күрсәтә. Нәтиҗәдә шул күпме градуска кояш бата, шәфәк кызыллыгы тәмамланмы дигән мәсьәләләрне тикшереп, нәтиҗәдә астрономия фәненә нигезләнеп, Рамазан аеның башын ахырында билгеләргә тәкъдим итә һәм дә инде намаз вакытларында шул астрономия хисабы белән файдаланып вакытларын билгеләргә тәкъдим итә. Аның карашларына мөнәсәбәт 100% җәмгыятьтә үзгәрде дип әйтеп булмый. Ни өчен? Чөнки Шәһабетдин Мәрҗанигә барып оппозиция кала ул. Шул ук вакытта аның вафатыннан соң фикерләре киң тарала башлый. Әйтик, мәсәлән, популяризация процессы бара дип әйтәбез. Һәм дә инде шул Ризаэддин Фәхретдин өзенең әсәрләренә күрсәткәннән соң, Муса Бигиев аны искә алганнан соң, аның фикерләре популяр булып китә. Ни өчен? Чөнки әлбәттә аны барсы да аңлап бетермиләр бер яктан, икенче яктан Казан муллалары арасында өзенә күрә конкуренция була. Һәм дә инде әлбәттә алар фәнни дин күзлегеннән караганда фәнни рәвештә бу мәсьәләләрне бәхәсләшәләр. Шул ук әйтик, ястү намазы мәсьәләсенме, Рамазан уразасы кайчан башлана, кайчан тәмамлана. Шәһабетдин Мәрҗани өзенең китапларында күрсәтү буенча шул Казан, бүгенге Татарстан җирлегендә яшәүче муллалар Рамазан аена кергәндә хәтта аерма 1-2 көн булырга мөмкин булган аермасы. Һәм дә инде Шәһабетдин Мәрҗанинең монда башка аңа хәтле әсәрләр язган
галимнәр белән чагыштырганда принципиаль башка подход файдалана. Шиһабетдин Мәрҗани алдыңгы карашлы мулла булган. Әлбәттә, инде аны мондый фикерләре белән килешмәүчеләр булган. Бер фараз версия буенча әлеге фотосурәт полиция архивыннан алынган. Ә инде икенче фараз буенча Англия энциклопедисты Мәрҗанигә махсус хат яза һәм аннан биографиясын, татарлар турында кыскача мәгълүмат һәм Мәрҗанинең фотосурәтен сорый. Һәм менә бу икенче фараз дөрес дигән фикер йөртелә. Казан университеты һәм аның галимнәре белән тыгыз бәйләнештә була. Мөселман галимнәреннән беренче буларак Казан университеты каршындагы тарих, археология һәм этнография җәмгыятенә әгъза член итеп сайлана һәм аның эшчәнлегендә актив катнаша. 1877 елны әлеге җәмгыятьнең 4-нче Бөтен Россия съезды була һәм монда академик Ратлов Мәрҗанинең чыгышын русчага тәрҗемә итеп укый. Бунда сез күреп китәсез, әлеге съездагы рефератлар исемлеге һәм Мәрҗанинең чыгышы 8-нче сан астында бирелгән. Шиһабетдин Мәрҗани музеенда иң кадерле, иң кыйммәтле экспонатлар булып тора аның шәхси әйберләре. Булар Мәрҗанинең хаҗ сәфәреннән язган хат фрагменты, хаҗ сәфәренә сәяхәткә барганда кулланган приборлары, кыз туганнарына бүлеккә алып кайткан бисәңгечләр сала торган савыт, Мәрҗанинең тәсбигы һәм инде 1915 елны Мәрҗани турында Мәрҗани исемле бай җыентыклы китап дөнья күрә. Гыйлемне һәм белемне кайдан мөмкин, шуннан алырга кирәк. Гыйлем һәм мәгърифәткә тел һәм милли шикләр юк. Дөресен әйткәндә, андый шәхесне табырга авыр. Ни өчен? Чөнки Шиһабетдин Мәрҗани ул аны энциклопедист дип атарга була. Ни өчен? Чөнки әйтеп киткәнебезчә, аның әсәрләренең бер өлеше тарихка багышланган, икенче өлеше фикъх гыйлеменә, өченче өлеше бик катлаулы булган усул фикъх гыйлеменә, дүртенче өлеше Коръән гыйлеменә һәм башка dini fənlər boyunca da özünün əsərlərini qaldırған. İndi onun tip fikri min aytır idim, o da bolsa tip lozung o da bolsa g'ilim. Bilim ақшаға қарағанда қимәтлірек. Ол maddi байлықларға артық игътибар бермеді. Ул халыкның белемен һәм әлбәттә әхлагын күтәрергә тырышты. Әгәр дә халык белемле һәм әхлаклы булса, ул акча кылына әйләнми. Һәм ул акчаны, матди байлыкны дөрес куллана торган була. Менә Мәрҗани безгә бу мәсьәләдә бик яхшы үрнәк булып тора. Чыкты ахыр бездән дә бер бөтен кеше. Яхшы аңлап тәкъдир итү читен кеше. Татарда да гыйрфан уты кабынганны күрсәтергә күтәрелгән төтен кеше. Кирәк булса әйтеп бирәм, ул шәп хәзрәт. Тулган ай күк балкып чыккан Шиһаб хәзрәт. Мәгърифәткә әвәл башлап адым салган, милләт өчен бәһә җитмәс кыйбат хәзрәт. Габдулла Тукай.